Югары Ширеккүл авылында туып үскән. Әлеге вакытта Буралы авылында матур гомер кичерүче. Кадерле, яраткан апамның Айгөл Дәбир кызы Сәмигуллинаның юбилее, туган көне. Аңа 45 яшь бүген. Минем апама Ходай Тәгалә хатын-кызларга хас булырга тиеш барлык күркәм сыйфатларны да мулдан биргән. Үзе шибәр, үзе уңган, үзе тырыш, үзе бор эшкә дә булган кеше. Айрыуча тәмле ризыклар, аш-сулар пешерергә ярата. Ул башта икмәк пешерү комбинатында, аннары эра җәмгыятендә икмәк пешерүче булып эшләде. 3 бала тәрбияли. Бүгенге көндә олы кызы югары Яркәйдәге суд приставында эшли. Улы Шита шәһәрендә хезмәт итә. Төпчек кызы югары Яркәйдә, 2нче сыйныфта белем ала. Апам жизни айрат белән бик матур гомер кичерәләр. Икесе дә бик уңганнар, тырышлар. Абзар тутырып мал-туарын, кош-кортын асрыйлар, бакчасын карыйлар. Кадерле апам. 45 яшь әле ул яшәешнең асылын тирән аңлап, яңа планнар корып, тормышка яңа караш белән яши башлауның бер мәле. Шул үзең генә белгән уйларыңны, үзең генә теләгән теләкләреңне тормышка ашырырга Ходай сиңа көч, рух ныклыгы бирсен. Күңел түреңдә йөрткән өмет кояшың бер качанда сүрелмәсен. Рәхмәт сиңа, изгелекле, олы йөрәкле булганың өчен. Безне һәрчак якты йөзең, ихлас күңелең, тәмле аш-суларың белән каршы алганың, акыллы киңәшләр биргәнең өчен. Сиңа озын, бәхетле гомер телибез. Балаларыңның игелеген күреп, бәхетле яшәүләрен теләп калабыз. Без сине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләчәктә тагын да зуррак гомер бәйрәмнәреңне бүгенгедәй шатлык куанычлар белән каршы алырга насыйп булсын. Туган көнең белән котлыйк әле. Бүләк итеп алсу гөлләрне. Телик әле сиңа якын итеп, киләчәктә матур көннәрне. Еллар арты еллар өстәлсә дә, һаман күңелеңне яшәртсен. Нурлар сибеп, аппак кыш кебек, гел шат итеп кенә яшәтсен. Гел елмаеп, көлеп яшә әле. Бер качанда кайгы килмәсен. Йөзендәге кояш нуры һәрчак балкып торсын, һич тә сүнмәсен. Иң изге теләкләр белән сеңлесе Динара, кияүе Радик һәм балалар. Хөрмәтле Айгөл Дәбир кызы, аппак кышлар алып килгән матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Алда әле тагын да тормыш шатлыклары, көтелмәгән бәхетләре сезне көтсен. Һәм ул куанычлы мизгелләрне барлык якын кешеләрегез белән бергә каршы алырга насыйп булсын. Min sinin төсілі, ярсы йөрәкләр язлардай хисле. Туя йөрәкләр, туя ул, мәхәббәт дигән иң якты хисне. Син минем бәхет, мин синең бәхет, тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бүтін җиһанга сөйеп беләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет, тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бүтін җиһанга сөйеп беләшеп. Син миңа кирәк, мин
кирәк, бергә булганда дөнья түгәрәк. Сүндерми тотыйк сөю учагын, гомер буена бергәләп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөюләшеп. Син минем җаным, мин синең җаның. Сөю хисләрем нурлардай якты. Икебез өчен көтеп алынган уртак таң атты, уртак таң атты. Син минем бәхет, син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөюләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга